Хайырлы көн, Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүгін 21 февраль, дүшәмбе. Менә Захмәҗанов һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да хайырлы, матур көн теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Бу турыда алдагы минутта кыскача булыр. Берләштерелгән Милләтләр оешмасы тәкъдиме белән 2000 елдан алып 21 февральдә халыкара туган телләр көнен билгеләп үтәләр. Бүгенге көндә дөньяда 7000гә якын тел бар дип исәпләнә. Шуларның 2000 ярымына югалу яный. Мен 1920 елның 21 февралендә илне электрификацияләү буенча дәүләт Гойл-Ро комиссиясе төзелә. Бу Россиянең тиз арада кабул ителеп һәм кыска вакыт эчендә тормышка ашырылган беренче милли проект була. Бүген экскурсия йөртүчеләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Әлеге һөнәрнең кайчан барлыкка килү төгәл генә билгеле түгел. Бүгенге көндә экскурсоводларны берләштерүче оешмада 70 илдән 2 миллионга якын кеше санала. Без туры эфирдә эшлибез, хәерле матур көн теләп дәвам итәбез. Билгеле булганча, бүген халыкара туган телләр көне. Кешегә тумыштан бирелгән иң кадерле бүләк ул туган телдер мөгаен. Ил язмышы, кеше гомере тулысынча тел белән бәйле. Туган телен кадерләгән халык кадерле булыр ди халык мәкале. Шуны истә тотып, республикабызның мәктәп һәм балалар бакчаларына юнәлдерелгән чираттагы грантларның күбесе туган телләр белән бәйле проектларда чагылыш тапкан. Шушы көннәрдә хәбәрчеләребез Арча районында булып, әлеге проектлар һәм аларны тормышка ашыручылар белән танышып кайттылар. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Алы нурман иде минем ием, Тукай теле булды, ана телем. Ятмыймын мин хәзер кара урманнарда, Кырлай мәктәбендә алам белем. 2020-21 уку елында барыбызны да борчыган бер сорау. Туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннардан буыннарга тапшыру. Максатыбыз туган телебезне мәдәният, мәгариф, милли традицияләр аша киләчәк буыннарга җиткерү, эш тәҗрибәсен башка төбәкләр белән уртаклашу. Төп эш юнәлешебез татар телен тирән өйрәтү. Шул ук вакытта аларны рус телендә дә камил сөйләшә белерлек һәм чит телдә дә аралаша алырлык итеп тәрбияләү дә бурыч итеп куелды. Шуңа да үткән 21 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы территориясында яшәүче халыкларның телләрен, гырыф-гадәтләрен, мәдәниятларын саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү гранты булдырылды. Һәм шушы грантларны отучы балалар бакчалары һәм мәктәпләре билгеләнде. Шул уңайдан Татарстан телерадио компаниясының иҗат төркеме Арча районындагы җиңүче мәктәпләр һәм балалар бакчаларында булып аралашып кайтты. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Тикмәгә генә мин Габдулла Тукайның туган тел шигыре белән башламадым сүземне. Әйе, безнең Арча муниципаль районы үзенең данлыклы шәхесләре белән дан тотып казанып яши. Габдулла Тукай, Гомәр Баширов, Мөхәммәд Мәхдиев мәрҗәниләре белән сокланып аларга ияреп яши. Районыбыз мәктәпләре туган телләр елы уңаеннан бик күп конкурслар, чаралар, конференциялар һәм бик күп төрле уеннар үткәрде. Бу чараларда безнең белем бирү учрежденияләре бик актив катнаштылар. Бүгенге көндә дә әле бу эш дәвам ителә. Milli тәрбия, туган телгә мәхәббәт бишектән башлана ди халык.
Шуңа да балалар бакчаларында ике телне дә яхшы белгән бәләкәшләр тәрбияләнергә тиеш. Районның барлык мәктәпкәчә учреждениеләрендә туган як тарихына һәм этнографиясенә багышланган музей почмаклары булдырылган. Туган телләрне үстерү һәм саклау максатыннан оештырылган грантта без җиңүчеләр булдык һәм без шуңа бик бәхетле. Безнең балалар бакчасының материал базасы бик бай иде. Без балаларга киемнәр тиктердек, милли киемнәрне тиктердек. Һәрбер төркемдә өстәл уеннары алдык, дидактик уеннар алдык, күрсәтмә әсбаплар, милли курчаклар алынды. Әлеге грантны тырыш коллективы без белән яуладык. Бу 1-2 көнлек кенә эш түгел, ә җыелып килгән эш тәҗрибәсе. Җиңүгә ирешкән саен кешенең үзенә ышанышы арта. Әкият дип атала безнең гүзәл бакчабыз, истәлекле булган дуслар каршы алабыз. Мәгариф оешмаларының үз эш системасы бар. Шуның нигезендә мәктәпкәчә белем бирү оешмаларыннан башлап һөнәри белем бирүгә кадәр эш даими алып барыла. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге булмас татар халык мәкале. Татар халкын милләт буларак байыту, үстерү, үткәннәр турында түкми чәчми балаларыбызга җиткерү хәзергә буынның безнең төп вазифабыз булып тора. Безнең балалар бакчасында милли почмак, милли музей булдырдык. Музейбыз әтиәнләр ярдәме белән алар җыйган тарихи ядкарлар белән тулганып баетылып тора. Балалар музейыбызның ядкарлары белән һәр даим танышып, кызыксынып торалар. Бу ел дәвамында безнең балалар бакчасында бик күп төрле чаралар уздырылды. Әлеге эшләр юкка китмәде, уңыш җимешләре дә китерде. Балалар бакчабызга бик күп мультимедия җиһазлар, декорациялар, милли киемнәр, китаплар кайтарылды. Шушы акча хисабына менә бу агачлар, декорациялары кайтарылды. Менә бу баннерлар берәү генә түгел, күп алалар безнең. Декорация, менә бу иләр, һәм менә бу такта безнең проекторлар, алар бик кыйммәтле бәядә булды. Аллага шөкер, байыдык. Һәм менә бу шкафларда тезелгән әйберләр шушы акчага кайтарылды. Балаларда күргән милли киемнәр барысы да шушы грант акчасына. Һәм әле алар монда күренеп тә бетмәде. Рус киемнәре дә бар, алар әле безнең икенче кабинетта. Китаплар кайтарылды. Алар 2 группада урнашкан. Белем бирү учреждениеләре арасында бер бөтен структура булдырылган. Аңа 15 база мәктәбе, 17 төп мәктәп, 2 башлангыч мәктәп, 27 филиал мәктәп, 48 балалар бакчасы һәм 2 өстәмә белем бирү учреждениесе керә. Безнең 6 А классында төрле милләт балалары укый. Алар бергәләшеп, дус тату булып, бер бөтен гаилә булып яшиләр, тигез хукуклы булып. Менә шушындай бәйрәмнәр үткәрүнең дуслыкны ныгытуда зур роле бар. Безнең мәктәбебез бик матур, бай урманлы табигать почмагына урнашкан. Якында гына урман хуҗалыгы. Урман хуҗалыгы белән без тыгыз элемтәдә. Шуңа күрә безнең кул астыбызда эшләү өчен материалларыбыз бар. Безнең балаларыбыз асыл таш түгәрәгенә җыри. Бүген без сезнең белән курчаклар ясауны дәвам итәбез. Без аны мунчаладан эшлибез, шулай бит балалар. Мунчаланы нинди агачтан эшлиләр әле? Юка агачыннан бик тырыс балалар. Юка агачын яхшы мунчала алу өчен яз көн алырга кирәк. Аны иң беренче матур итеп кайрысыннан алалар да, аны суда, салмак кына җибетеп, яхшы эшләү өчен материал әзерлиләр. Укучылар, без сезнең белән бүген балчыктан, пластилиннан һәм камырдан татар орнаменты бизәкләре ясар өчен лалә чәчәгенең өлгесен ясыйбыз. Моның өчен без сезнең белән Blender программасының эш битенә лалә чәчәгенең рәсемен кертергә тиеш булабыз. Моның өчен өстә урнашкан добавить дигән вкладкага керәбез. Һәм астарак бар безнең изображение. Һәм безнең рәсемебез бу фонда эш өстәлендә фон булып урнашачак. Шуңа күрә фон сайлыйбыз. Һәм безнең икенче өстәл ачылды. Монда без эш өстәлен, десктоп ачабыз һәм үзебез әзерләп куйган лалә чәчәгенең рәсеменә 2 тапкыр басып алабыз. Безнең менә бу 3D принтерда укучыларыбызның әле генә ясаган лалә чәчәгенең модели печатләнә. Безнең балаларыбызның ясаган лалә чәчәгенең өлгесе әзер булды.
Грант чынлап та безнең мәктәп өчен зур вакыйга булды инде. Анда катнашу, әзерләнү, төрле проектларны тормышка ашыру. Менә иң куанычлысы шул булды инде, безнең кассага акча килеп кергәч инде. Без ул акча хисабына туган телләрне үстерү өчен әсбаплар, җиһазлар алдык. Класстан тыш эшләрдә мәдәниятебезне, балаларның кул эшләрен үстерү юнәлешендә эшләү өчен тулыландырдык. Аннан соң инде менә шушы барсын бергә җыеп әйткәндә инде менә шушы нигез, яңартылган нигез киләчәктә белем бирү, тәрбияләү, әти-әниләр җәмәгатьчелек белән эшләүдә зур, төпле нигез булып торыр дигән зур шаныч бар. Грант акчасына иң беренче чиратта туган телләр бүлмәсен, кабинетін яңарттык. Мебеленнән башлап техник чараларына кадәр бездә булмаган әйберләрне алырга тырыштык, укыту өчен кирәк булган әйберләрне алырга тырыштык. Аннан соң инде дәресләр генә түгел, класстан тыш чаралар да бар бит. Менә аларны үткәрү өчен дә аерым бер бүлмә җиһазладык һәм ул бүлмәгә дә шушы грант хисабына алынган әйберләрне куйдык. Анда интерактив такта, проектор, документ камера, төрле компьютерлар керә бу хисапка. Инде өстәлләр, укытучы урыннары турында әйтеп тә тормыйм. Шуннан соң программалар алырга тырыштык. Бездә булмаган шушы дәрестән тыш чараларда кулланыла торган. Һәм тагын бер бик әһәмиятле юнәлеш дип саныйм инде мин аны. Балалар өчен матур әдәбият алуга ирештек. Шулай ук бию түгәрәгенең төрле күрсәтмә чаралары өчен костюмнарга элементлар алуга да ирештек. Мода күрсәтү дигән өлеш тә бар, һәм анда йөрүче балалар да шушы безнең ярдәм белән инде үзләренә костюмнар булдырдылар, һәм инде бик теләп төрле чараларда шушы костюмнарны күрсәтәләр. Сүздә юк, менә бу грант тарафыннан мәктәпләргә булышуны мин бик уңышлы юнәлеш дип саныйм. Ни өчен дигәндә, монда бит инде акча булай гына бирелми, акча мин шушылай эшләр идем дигән максат белән бирелә, шушы кешегә бирелә, шушы мәктәпләргә бирелә. Билгеле инде шушының кадәр зур хезмәт түгеп алынган акчаның инде без кадерен бик беләбез. Ул инде кайсы гына бүлмәгә кереп урнашмасын, кайсы гына кешегә тапшырылмасын. Алар инде моны 5-10 ел буе шушының белән эшләрмен дип бик саклап, кадерләп эштә кулланалар. Районда эшчәнлек уңышлык алып барыла торган юнәлешләрнең берсе сәләтле укучылар белән эш. Сәләтле балалар тәрбияләү, сәләтле укытучылар кулында булганда гына хезмәт нәтиҗәле булачак. Грант акчасына мәктәбебездә шундый матур җиһазландырылган телестудия җибәрдек инде. Элек без гади генә камера төшергән булсак, интегеп фильмнар ясаган булсак, бүгенге көндә безнең мөмкинлекләребез артты. Без хәзер монда фонограммалар яздыра алабыз, төрле кинолар төшерә алабыз. Бөтен яктан уңайлы телестудия булганга без бик катышат. Укучыларыбыз төрле олимпиадаларда, конкурсларда катнашалар һәм инде уңышларыбыз бик күп. 2021 елда игълан ителгән грантта катнашып җиңү яуладык. Бу безнең өчен зур горурлык һәм дәрәҗә. Грант акчасына без телестудия булдырдык. Бу безнең бердәм коллективның тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Киләчәктә дә гореф-гадәтләребезне, туган телебезне саклау буенча эшләр алып барырбыз. Кырлай җирлеге ул кайсы ягы белән бөтен дөньяга диярлек данлыклы әле безнең? Ие, кышкырып әйтәбез, Габдулла Тукай яшәп киткән безнең авылыбызда кичкенә вакытта. Һәм менә безнең бүгенге дәресебезнең темасы да Габдулла Тукайның исемдә калганнар әсәрен йомгаклау иде. Хәзер без сезнең белән аз гына искә төшереп китәбез. Бу грантны оту безнең өчен, бигрәк тә татар теле укытучылары өчен бик тә отышлы булды дип саныйм. Чөнки менә кабинетыбызга яңа интерактив такта алып куйдылар җитәкчеләребез. Шуның өстенә ноутбуклар һәм принтерлар белән җиһазланды кабинетыбыз. Яңа матур стендлар эшләтелде. Менә булар барысы да безгә дәрес алып бару өчен, дәресебезне uyushqan төстә һәм менә хәзерге заман таләпләренә җавап бирерлек итеп алып бару өчен бик уңайлы һәм бик отышлы булды. Ни диярсең инде хәзер? Син сөйләп бар. Әйдә, Әхмәт. Сату алу эше белән шөгыльләнеп, килеп чыктым мин Фәлестин якларына. Мин үзебезнең мәктәптә оештырылган күңелле сәхнә түгәрәген җитәклим.
Бу түгәрәктә шөгыльләнү балаларның күпкырлы үсешенә уңай тәэсир итә. Алар кеше каршында чыгыш ясарга, үзләрен иркен тотарга өйрәнәләр. Аларның үз бәяләре арта. Яңа Кырлай мәктәбенең 70 еллык тарихы бар. Безнең мәктәптә 122 бала белем һәм тәрбия ала. Укыту һәм белем бирү процессын татар халкының милли традицияларына, гырыф-гадәтләренә нигезләнеп алып барырга тырышабыз. Укучыларыбыз кичкенәдән Тукай шигырьләрен укып, аның әкиятләрен тыңлап үсәләр. Чөнки без Тукай оныклары. Шулай булмый мөмкин дә түгел. Без Тукай бийек шагыйре, без йөргән сукмаклардан йөрибез. Шушы җирлектә гомер кичерәбез. Туган телләрне үстерү һәм саклау максатыннан оештырылган әлеге конкурска без Татар теле Тукай телем дигән проект белән катнаштык. Бу проект кысаларында без укучыларыбызга Тукай иҗаты нигезендә, аның әсәрләре, шигырьләре нигезендә милли традицияларыбызны күрсәтергә, аның әсәрләрен укып, балаларның фикер йөртүләрен бәяләргә һәм шулай ук менә фәлсәфи аларның әңгәмәләргә керүләренә ирешүгә, шигырьләрен укып, табышмаклар шишеп, мәкалләр әйтешеп, шулай ук төрле рольле сюжетлы уеннар, хәрәкәтле уеннар, дидактик уеннар белән бергә Тукай әкиятләре персонажларын сәхнәләштерүне дә максат итеп куйдык һәм шушы максатыбызга ирештек дип уйлыйбыз. Аның нәтиҗәсен үзегез күрәсез, без инде шушы зур грантка ия булдык. Бу безнең эшебезне бәяләү белән бергә әле тагын мәктәбебезнең материаль техник базасын бик яхшылап байытуга да мөмкинчелек бирде. Менә без күрәсез Татар теле кабинетын тулысынча җиһазлаштыруга ирештек, интерактив такталар алып куйдык. Шулай ук бик күп принтерлар, төсле принтермы ул, кара төстә чыгара торган принтермы ул, ноутбукларга ия булдык, документ камералар белән безнең укучыларыбыз бүгенге көнне эшлиләр. Шулай ук Тукай әкиятләрен сәхнәләштерү өчен без аның геройлары булган кәҗә, сарык, су анасы, шүрәле киемнәрен тиктердек. Шүрәле киемен без Мәскәүдәге заказ биреп кайтарттык, махсус ясап безгә эшләп кайтардылар. Шулай ук кызларыбыз, җегетләребез бәйрәмнәрдә кияр өчен матур сәхнә киемнәренә дә ия булдык. Менә шушындый грантка ирешү безгә тагын да киләчәккә зур максатлар куя, һәм без бу максатларыбызга ирешеп, тагын да зур үрләрне яуларбыз дип уйлыйбыз. Киләчәктә дә республикабыз яңа грантлар уйлап чыгарсыннар иде. Моның өчен безнең республика җитәкчелегенә, район җитәкчелегенә һәм инде иң зур рәхмәтле мәктәпләребезнең укытучылар коллективына, укучыларга, әти-әниләргә чиксез зур рәхмәтебезне белдерәбез. Туган телебезне киләчәктә дә яклыйк, саклыйк, аның әһәнен тоеп яшик. Грантлар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Туган тел үзем өчен, башка тел көнем өчен ди халык мәкале. Телләрне белгән кешенең рухи байлыгы да киң булыр. Бүгенгә менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашабыз. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән